Эфирден алықлар вақты студияда Лина Хасеншина. Қырғалдарлардан нешік соқланырға? Әлмәтті волонтерлар үшін яңа мүмкінліклер. Ауыл қатынлары тик тұрмай, буынар шылбыры девам ете. Бүгін Татарстан Республикасы гербі күні. Ол Татарстан Республикасы Юғары Советі Қорары білән 1992 елінің 7 февралында расланған. Герб флагның төс символикасын қабатлый. Үзәгендә қонатлы ақбар сүреті. Татарстан гербі игілік, ғаділік, гражданларының иминлігі халықлар арасындағы дуслық, тынышлық һәм алгарыш кебек әхлақи қиммәтләрне раслый. Дәүләт гербін куллану кагыйдәләре Татарстан Республикасы дәүләт символлары турында закон нигезендә регламентлана. Қырғалдарлар құрбаны булмас үшін нишләргә? Әгәр таныш булмаган телефоннан шалтыратып куркуга салсалар, кая мөрәҗәгать итәргә? Бу һәм башка сорауларның актуальлеге көннән-көн арта гына. Февраль аенда гына да бер катлы әлмәтләр қырғалдарларга 2 миллион сумнан артык акча күчергән. Оператив эш буенча полиция начальнигы урынбасары полиция подполковнигы Рөстәм Хәбибуллин белән булган брифинг шул четрекле мәсьәләгә багышланган иде. Февраль башыннан ук Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге хезмәткәрләре мошенниклык факты буенча 14 җинаять эше кузгаткан. Китерелгән зыянның гомуми суммасы 2 миллион 100 мең сум тәшкил итә. Мошенниклар ышанычлы гражданнарны адлау өчен схемаларның төрлеләрен куллана. Банк хезмәткәрләре булып шалтырата, хукук саклау органнары вәкилләре булып аралаша яки юл транспорт һәлакәтенә эләккән якыннарын коткарып калырга теләүче игелекле зат булып кылана. Бер сүз белән әйткәндә, һәр хәйлә өчен үз курбанын табып тора. У нас потерпевшие кто? Это у нас педагоги, медики, сотрудники офисных организаций, которые у нас имеются в городе Альметьевского района, да? Мы ко всем ходили, мы проводили беседы, объясняли, что такое, да? И все равно эти люди, они попадают на уловки мошенников и переводят денежные. Люди, когда к нам приходят писать заявление, да, они говорят, да, мы знаем, что это мошенничество. Ну а почему перевели-то? Мы не знаем. Кыргылдарлар белән телефоннан аралашмаган кеше юк та бугай инде. Күпчелек таныш булмаган номерга җавап бирмәй, кемдер шундук кем белән эшләткән аңлап ала. Тик курбан булучылар гадәттә оста психологлар белән аралашкан үзләре дә сизми кала. Алар үзенең ялганын шәхси мәгълүматлар белән ныгытып, ышандырырлык дип сөйли. Шуның белән кеше капканга эләгә дә инде. Если даже у нас же сотрудники банка попадались, мошенничество, писали заявление, представляете? Это у нас тут жители, да, жители уже по второй-третий кругу уже пошли заявление писать. Мы не знаем, как это остановить. Это эпидемия какая-то. Кыргылдарлар курбаны булмас өчен полиция хезмәткәрләре гади бер схеманы истә калдырырга киңәш итә. Телефоннан атылган мәгълүматны язып алыгыз һәм аны тикшерү өчен полициягә шалтыратыгыз. Телефон аша акча белән бәйле һәр нәрсә мошенниклык һәм моны тапкырлау таблицасы буларак истә тотарга кирәк ди хукук сакчылары. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге хезмәткәрләре шәһәр һәм район халкыннан бигрәк тә өлкән яшьтәге танышларына зур суммаларны югалтып, кирәкмәгән кредитлар алу куркынычын даими рәвештә искә төшерүләр сорый. Радифа Нугманова, Вероника Рябова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүген калабызның яшьләр үзәгендә олы йөрәкле балалар үстерүче кешеләр өчен уку-укыту семинары узды. Әлмәт каласы һәм районы директорлары, ректорлары һәм үзләренең укыту оешмаларында волонтерлык белән шөгыльләнү өчен җаваплы затларны җыю барлык уку йортларында игелек үзәкләре ачылуны максат итә. Семинар барышында күтәрелгән темалар хакында алдагы материалда. Семинар барышында республикадагы волонтерлык белән таныштырдылар. Барлык уку йортларында да Добро центр игелек үзәге ачып, иреклеләр отрядларын берләштереп, инде юридик зат буларак эш итә башлый алулары хакында сөйләделәр. У них больше возможностей для того, чтобы они подавались на гранты, получали финансовую поддержку на реализацию своих каких-то либо проектов. И также уже могли иметь помощь непосредственно с федерацией, потому что это все-таки франшизы, и при любой франшизе, когда оформляют ее, идет поддержка от тех, кто создал этот добрый центр. Семинар барышында другое дело Добро.ру платформасы турында да фикер алыштылар. Беренчесе волонтерларга язгы һәм көзге игелек атнасында катнашырга мөмкинлек бирә. Биредә хәтта бүләкләр дә алырга була. Әмма Мөвдәле мәктәп укучылары өчен каралган программада башка өстенлекләр бар. Быелдан волонтерлык хәрәкәтен үстерүчеләр Биектау районында урнашкан республикадагы бердән-бер игелек лагерендә ял итә алачак. Это лагерь для добровольцев. Туда может попасть любой волонтер от 7 до 17 лет, который ведет добровольческую деятельность в своем районе. И также
будут туда приглашены волонтеры, которые будут участвовать в весенней неделе добра и осенней неделе добра. Они уже, если они становятся победителями, они проходят уже без каких-либо отборов, им сразу дают путевку в данный лагерь. Біреулер ижат ите, икеншілері мотор халық жауһарларын туплый. Васильевка ауылында яшаучы Сажида ханым Сафина әне шундайлардан. Оның үйінде көп санлы оқша коллекциясы самавырлар бар. Мұннан тыш ул әле бейлеу белән дә мавыга. Оста куллы авыл кешеләре белән безнең ижат төркеме танышып кайтты. Мынан көмірләрін салабыз, мынан агызып чәбіз. Бу самавырларның барысы да Сажида апа Сафина гаиләсендә кулланышта булган савыт саба. Савыт саба дию генә аз да булыр мөгаен. Самавырсыз чәй булмаган кебек, чәйсез татарны да күз алдына китереп булмый. Нәкъ менә тәмле чәй эчәргә яратканга күрә сюжетыбыз герое самавырлы да инде. Җәй көннәре инде часты, кыш көннәре алай юк түгел. Кыш көннәр кыска. Сажида ханым тумышы белән Ширмешан районының Кара Чишмә авылында, Васильевка авылында төпләрендә яши башлауына да берничә дистә ел узган инде. Һәрвакыт актив ярдәмчел Сажида апаны биредә күптән үз иттеләр. Чөнки ул әле оста куллы ханым да, күп санлы урындык япмалары, башмаклар, буларны бәйләү айрата түземлек сорый. Тик утыруның ни икәнен дә белмәгән Сажида ханымга ул кич утыру гына. Ял иткәндә дә эшли ял итәм ди ул. Безнең бик осталыгы шикер, идән килә инде. Шулай әкертен, анарсың бит инде ана киткәчтән берсенә күрәсең, икенчесенә күрәсең. Менә бу узырларны мин бөтенесендә үзем уйлап тауып, төннәрен йокламыйча, узырлар уйлап ятадырым, аннар иртән торып бәйлидерим. Сажида апаның коллекциясендә ниләр генә юк, тагын бер кызыклы шөгыле ул да булса нумизматика, ягъни мәсәлән, акча өлгеләрен җыю. Менә шушы бер китапчык эченә сыйган коллекциядә 300дән артык берәмлек акча вариантлары саклана. Араларында Совет чорыннан башланган кәгазь акчалардан башлап, бүгенге көн әйләнештә булган тимер акчаларга чаклы бар. Ул шундый кешеләр буладыр инде. Нәрсәдер, менә гөлләр дә шулай, ниләр дә шулай. Мин дә ул гөлләрдән дә җыям да, натуям, мәктәпкә дә бирдем, медпунктка да бирдем шулай. Аннарысын тагын җыя башлыйм шулай. Шу. Сажида апаның 2 кызы, 3 оныгы бар. Кул эшләнмәләре аларның өендә бизи. Моннан тыш авылда узган чараларда да Сажида апаның хезмәтләреннән күргәзмә ясыйлар. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Кёкусинкан каратэ-до Россия Федерациясының Әлмәттә уздырган республика беренчелегенең 2нче көнендә ярышлар комитет бүлегендә үтте. Катада КВУ үз осталыгын күрсәтүче егетләр һәм кызларны 5 хөкемдар бәяләде. Алар татамида өчен көндәш белән узган очрашуларда баллар урынына флажоклар системасын кулланды. Катнашучылар арасында Казанлы Самир Рзаев та бар. Ул каратега ярты гомерен багышлаган. Бүген егетнең 2нче үсмерләр разряды һәм 6 елдан артык ярышларда катнашу тәҗрибәсе. Карате сәламәтлек өчен файдалы, 8нче ел шөгыльләнәм. Советую так-то ходить, потому что здоровье укрепляет, связки в коленах тоже помогают. Хорошие друзья есть тоже. Комитеда хөкемдарлар үз бәяләү системасын куллана. Мәсәлән, Вазари ярты ипон чиста җиңү. Соңгысы көндәшне хәрәкәтсез калдыру яки көрәш рәсеме буенча иң яхшы күрсәткечләр бирүне аңлата. Оештыручылар сүзләренчә җиңүгә омтылу яхшы, ләкин иң мөһиме балаларның сәламәт булуы, нык буын үстерү. Для нас самое главное – это здоровье спортсменов. Соответственно, и судьи внимательно следят, чтобы не было никаких запрещающих действий правилами соревнований. Поэтому у нас и находятся на соревнованиях хорошие доктора, которые следят, если что, могли оказать квалифицированную помощь. Судьи следят тоже за этим. Если идет поединок и здоровью ребенку что-то угрожает, они тут же вмешиваются своими оценочными действиями. Киокусинкай буенча узган Татарстан Республикасы беренчелеге барышында төрле шәһәрләрдән спортчыларын алып килгән остазлар күрсәтмә чыгыш та ясады. Чыннан да үрнәк булырлык тренерлар җитәкчелегендә шөгыльләнгәндә көрән, аннан инде кара билбауга омтылу хыял гына түгел, инде максатка үрелә. Ярышлар 2 этапта узды. Ката уйланма көндәш белән билгеле техник комплекс үтә һәм комитет шун көндәш белән очрашудан гыйбарәт булды. Иң нәтиҗәле спортчылар март башында узачак Идел буе федераль округы беренчелегендә катнашу өчен сайлап алынды.
Әлеге шулар, мин Лина Хасеншина һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнемин булыгыз.